Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу татар әдәбиятының классик язучысы, драматург, шагыйрь, журналист, тәнкыйтьче, җәмәгать эшлеклесе Галиәскәр Камалның тормыш һәм иҗат юлы хакында. Галиәскәр Галиәкбәр улы Камалетдинов 1879 елның 6 гыйнварында Казан шәһәрендә һөнәрче гаиләсендә дөньяга килә. Сабый вакыты әнисенең туган ягы Арча районы Түбән Масра авылында әби-бабалары тәрбиясендә уза. 6 яшьләренә җиткәч, шунда мәктәпкә йөри башлый. Аннары Казанга кайтып, башта Госмания һәм Халидия мәдрәсәләрендә укый. Соңрак укуын шул заманның иң алдынгы мәдрәсәләреннән саналган Мөхәммәдиядә дәвам иттерә. Бер үк вакытта Русча мәктәптә дә башлангыч белем ала. Мәдрәсәдә укыган елларында яшь Галиәскәр әдәбият һәм театр сәнгате белән кызыксына башлый. Рус театрларында барган спектакльләргә яратып йөри. Сәхнә өчен язылган төрекчә, русча китапларны мавыгып укый. Көннәрдән бер көнне ниһаять үзендә дә иҗат дәрте уянып, 1898 елда «Бәхетсез егет» дип исемләнгән тәүге драмасын яза. Күп тә үтми, «Өч бәдбәхет» дип аталган икенче әсәрдә языла. Бер үк вакытта яшь автор шигырьләр, хикәяләр иҗат итә, тәрҗемә өлкәсендә дә эшчәнлек алып бара. Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлагач, Галиәскәр халык арасында аң белем, мәгърифәт тарату эшенә керешә. Шул максат белән 1901 елда Мәгариф китапханәсе исемендә китап бастыра. Шуны сату эшен оештыра. 1905 елларга кадәр әлеге эш белән үзе җитәкчелек итә. Бу елларда ул берничә тапкыр Төркиягә сәяхәт кыла. Һәр барган сайын Казанда сату өчен күпләп төрекчә китаплар алып кайта. 1905 елның октябреннән әдип Казанда чыга башлаган беренче татар газетасы Казан мөхбирендә эшли башлый. Алга таба 1906 елның февралендә Милли демократик юнәлештәге Азат газетасына күчә. Аның фактик мөхәррире була. Шул ук елның июнендә әлеге газетаның исеме Азат халык дип үзгәртелә. Һәм ул тулысынча Галиәскәр Камал мөхәррирлегендә чыга башлый. Ләкин Азат халыкның да гомере озын булмый. 11 саны чыккач, милли һәм социалистик эштәлектәге мәкаләләр бастырганы өчен газетаны ябып куялар. Тик Галиәскәр Камал нәшрият эшчәнлеген туктатмый. Йылдыз газетасына эшкә килә. Анда 1917 елның октябренә кадәр эшли. Параллель рәвештә 1908-1909 елларда Габдулла Тукай белән бергә милли демократик эштәлектәге Яшен журналын чыгара. Киләсе сюжетыбызда Галиәскәр Камал эзләрен, аның турындагы истәлекләрне барлауны дәвам итәбез. Татарның бөек шәхесе драматург Галиәскәр Камалның иҗатын әйбәт беләбез. Холкы, темпераменты, табигате буенча ул ниндирәк кеше булды икән? Бик кызык күз алдына килә Галиәскәр абзыйның шундый бер табигате. Ул бик шибәр, матур кеше була, киң җилкәле, бик нурлы йөзле. Һәм артист буларак та искиткеч була, тавышы да, темпераменты да, аның уйнаган чаклары була. Һәм искиткеч оста уйнап чыкканнан соң, менә мәсәлән Касым Шамил дигән күренекле артистның истәлекләрендә «Ай, Галиәскәр ага, ничек әйбәт уйнадыгыз» дигәч, ул бик тынак кына «Ярый, мин үземне мактатырга уйнамадым» дип менә шулай гына китә торган була. Аннан соң аны сөйлиләр, үзенең күңеленә хуш килгән кешеләр белән узаклап, мавыгып сөйләшә торган булган. Инде урамда аның да булган бит инде күп иҗат кешесенеке кебек ниндидер өнә бетермәгән кешеләре булса, күрмәмешкә салынып китә торган була. Күрешсәләр дә инде тиз генә сүзне тәмамлыйсы килә. Бик оста, зирәк фикерле була ул. Луара ханым Камал театрында урнашкан Камалның шәхесенә багышланган, аның шәхси ядкәрләрен саклаучы музей почмакны җитәкли. Бүгенгесе көндә ул яшь буынны бөек әдибебез белән таныштыручыбыз дисәм дә ялгышмам. Менә бу бүлмә фойеда театрның 100 еллыгы булган көндәрдә, демәк, 1906 елның башларында барлыкка килде. Чөнки
Нариман урамында Галиаскар Камал гомере буе диярлек яшәгән ике катлы йортта, аннан соң аның улы оныгы фидакар калган иде. Ул яңа йортка күчү сәбәпле шушы Галиаскар Камал өендәге җиһазларны безнең театрга тапшырды. Менә шул елдан башлап безнең бу тамашачылар да кирип карап яратып йөри торган бер бүлмә һәм монда инде нәкъ Галиаскар Камалның өендәге җиһазлар, менә бу сәгатькә ул күп карагандыр, әйме. Менә бу урындыкка утырып шушы өстәл артында төннәр буе пьесалар язган, бер төн эчендә тәрҗемә иткән әсәрләр, йокламаган да ул заманда бик модада булган этажерка менә бар. Аннан соң шулай ук өстәл һәм менә монда бер көзге. Ул көзгедә истәлекләргә караганда, шул көзгегә карый Галиаскар Камал янына килгән артистлар, мәсәлән, Мөхтәр Мутин, бөек трагик кабатланмас татарның. Ул Шекспир әсәрләрендә уйный, үзе тәрҗемә итә. Менә шушы көзгегә карап ул бик зур саналгандыр инде. Хәтта кичләрен ялгыз гына шулда калып репетицияләр ясый торган була. Әлеге экспонатны Луара ханым кадерле, хәтта изге дип атады. Галиаскар Камалның вафатыннан соң алынган битлеге бүген әлеге музей кысаларында саклана. Һәм менә бу язу өстәлендә урнашкан язу әсбаплары, алар безнең бүгенге яшь буынга һич таныш әйберләр түгел инде. Шундый каләм дә, шулай язганнан соң киптерә торган менә мондый шундый махсус киптергеч тә, менә булар барысы да Галиаскар Камалның эш өстәлендә торганнар. Ул үзе бик җитди дә була. Бик тирән акыллы, белемле дә була. Шул ук вакытта бик юморга бай. Аның бит инде әсәрләрендә күренеп тора. Менә Марсель Сәлимҗанов, бик режиссерыбызның әйткәне бар иде. Әгәр дә Казанның 20нче гасыр башындагы тормышын, көнкүрешен, кешеләрен беләсең килсә, өйрәнәсең килсә, Галиаскар Камал әсәрләрен укытып. Тик Галиаскар Камалның укушы өчен әле ачылмый калган ягы да бар. Бик күпләр аның оста рәссам булуын белми. Карикатура, шарж жанрында иҗат итәргә яраткан ул. Луара апа кебек шәхесләребез булганда, шөкер, бөек әдипләребезнең лаеклы хезмәтләре игътибардан читтә калмас. Узган гасыр башында Галиаскар Камалның драматургия өлкәсендәге иҗади уңышлары, татар театр сәнгатен тудыру юлындагы иҗтимагый эшчәнлеге аеруча игътибарга лаек. 1906 елның 22 декабрендә Гыйшык бәләсе һәм Кызганыч бала пьесалары буенча Казанда беренче ачык спектакль уйнала. Бу көн татар мәдәнияте һәм сәнгате тарихына милли профессиональ театрның туган көне буларак төркәлә. Профессиональ милли театр барлыкка килү Камалның иҗади дәртен тагында арттырып җибәрә. 1907-1912 еллар арасында ул үзенең иң камил сәхнә әсәрләрен яза. Бәхетсез егет, беренче театр, бүләк өчен, уйнаш, банкрот, безнең шәһәрнең серләре, Дәҗҗал, Кайниш кебек драма һәм комедияләре әдипнең үз иҗатында гына түгел, гомумән татар драматургиясе тарихында зур урынны биләп тора. Алар бүгенге көндә дә театр сәхнәләрендә уйнала. Галиаскар Камалның бу чорда әдәби тәнкыйть һәм публицистика өлкәсендәге иҗаты да бай эчтәлеге һәм заманча актуальлеге белән аерылып тора. Ул газета битләрендә татар иҗтимагый тормышының, театр сәнгатенең төрле мәсьәләләренә багышланган йөзләрчә публицистик һәм әдәби тәнкыйть мәкаләләре, яңа китапларга, яңа премьерларга рецензияләр бастыра. 1914-1917 еллар дәвамында Галиаскар рус һәм дөнья әдәбиятыннан татар теленә шактый күп сәхнә әсәрләре тәрҗемә итә. Алар арасында Островскийның «Яшенле яңгыр», Гогольның «Ревизор», Мольерның «Саран һәм ирексездән табиб» пьесалары бар. Бу тәрҗемә әсәрләр шул еллардагы театр сәхнәләрендә кат-кат уйнала һәм татар милли театр сәнгате үсешенә уңай йогынты ясый. 1923 елда әдәби эшчәнлегенең 25 еллыгы уңайыннан Галиаскар Камалга хезмәт батыры. 1926 елда татар профессиональ театрының 20 еллыгында Татарстанның халык драматургы дигән мактаулы исемнәр бирелә.
1939 елдан ise Татар Академия театрда драматургның абруйлы исемен йөртә башлый. Үзе исән чагында Галиәскәр Камалның 2 томнан торган әсәрләр җыентыгы нәшер ителә. Галиәскәр Камалның туган ягы Арча районы Сикертән авылында да әдибебезгә багышланган музей бар. Ул чагыштырмача Камалның төп нигезе янәшәсендә урнашкан. Музейбызга килгәндә Галиәскәр Камал музее чагыштырмача бик яшь музей. Аңа бары тик 2019 елда нигез салынды. Инде 2021 елның 21 августында тантаналы рәвештә ачылды. Авылыбызда шундый матур, якты, искиткеч мәгълүматкә бай булган музейбыз өчен иң беренче Шайдулла Имамулы Салаховка зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Аның инде матди һәм гамәли булышлыгы белән ачылган шушы музей авылыбызның якты бер мәрҗәне булып тора. Инде Галиәскәр Камал драматургка килгәндә Казан архивыннан, республикабызның архивыннан 2004 елда метрика табылды. Һәм инде шушы метрикада 3-нче елда Галиәкбәр улы Камалетдинов дип язылганы, Галиәскәр Камалны нәкъ безнең авылда, Сикертән авылында туылганы ачыклана һәм biz инде горурланып Галиәскәр Камалны безнең авылда туылган дип әйтә алабыз. Дөрес, Камалның кайда тууы турында бәхәсләр шактый йөрде. Ул үзе дә кулъязмаларында Казанда тудым дип яза. Тик рәсми документлар исә башкача сөйли. Галиәскәр Камалның туылган йортын без әлеге стендтан карап китә алабыз. Кызганычка каршы советлар чоры вакытында ул йорт сүтелә, бары тик нигез ташлары гына кала. Һәм инде без ул нигез ташларын җыеп матур бер монумент ясап куйдык. Ул инде безнең музей янында иске тыкрыкта урнашкан була, һәм монументыбыз да безнең шунда урнашкан. Авылдашыбыз Салахетдинов Рабил Имам улы әлеге йортны рәсем аша күрсәтә инде, һәм әлеге рәсем безнең музейның матур бер экспонаты булып тора. Сикертән авылына килгәндә, Сикертән авылы безнең бай тарихлы, данлыклы авыл, ләкин инде бик зур түгел, анда бары тик инде 80-85 хуҗалык яши хәзерге вакытта, ләкин инде элегрәк 1900 елларда халык саны бик күп булган, 2000 кешегә якын кеше яшәгән әлеге авылда. Һәм инде Галиәскәр Камалга килгәндә, Галиәскәр Камалның әтисе Галиәкбәр агай Сикертән авылының ярлы крестьян гаиләсендә туып үсә. Һәм инде гаиләдә бик күп бала булганга күрә, Галиәскәр Камалның әтисен 12 яшьтән Казанга эшмәкәргә кулга бирәләр. Галиәкбәр мех эшкәртүче кулына эләгә, үзе дә бу эшкә өйрәнеп, остага үрелә. Галиәскәр Камалның әнисе исә күрше авыл кызы була. Һәм 1874 елда Галиәкбәр агай Мәүгизә ханымга өйләнә. Мәүгизә Хайбулла кызы ул Түбән Масраның волостный старшина кызы була. Һәм инде Казанда ул эшмәкәрдә генә торганга күрә, Казанда төп йорты булмый Галиәкбәр агайның. Шуңа күрә ул хатынын Казанга алып килә алмый инде. Хатыны аның әти-әнисе йортында яши, Галиәкбәр агай инде ул вакытта Казанда эшли булып чыга инде. 4 ел алар шулай торалар. Мәүгизә ул инде волостный старшина кызы булганга күрәме, ярлы гаиләдә торганга күрә бик нык бурчыла, ләкин шулай ук эшкә уңган кыз була, авырту кайнатасын карый, яшь балаларны карый, тәрбияли. Шулай итеп 4 ел узып та китә. Шуннан соң Галиәкбәр агай үз эшендә зур үрләргә ирешә дип әйтергә кирәк инде, һәм үзе фатир ялларга акчасы барлыкка килә. Ләкин йөкле булуын белгәч, кире Сикертәнгә кайнатасы йортына кайтып китә. Шуңа да Галиәскәр Камал биредә туа. Арчалылар исә ул безнең як егете дип лаеклы горурлана. Шунысы кызык, Галиәскәр Камалның нәселе туганнары арасында театр сәнгате юнәлешендә китүчеләр шактый була. Гомумән, татар әдәбияты һәм сәнгате дөньясында Камаллар дип дан казанган династия барлыкка килә. Галиәскәр гаиләдә иң өлкән бала була. Алар барлыгы 4, 3 егет, 1 кыз.
Габдулла Камал бірінші. Галиаскернің бір туған інісі, көрнеклі артист, режиссер һәм театр эшлеклесе. 1910 елдан сәйер труппасында ойнай башлый. Октябрь инқилабынан соң Оренбургта, Орта Азия республикаларында бірінші милли театрлар оештыруда якыннан катнаша. 1929-1931 елларда Ашхабадта үзе оештырышкан Түркмен дәүләт театрында баш режиссер булып эшли. Хатыны Фатыйма Камалова шулай ук театр дөньясыннан Татарстанның халық РСФСРның атказанган артисткасы. Габдрахман Камал икенче, Галиаскернең кече инесе, артист һәм режиссер. 1912 елдан сәйер труппасында уйный башлый. 20 елларда Уфа, Пермь, Троицк, Ташкент театрларында эшли. 1925-1939 елларда Казанда Татар Академия театр артисты була. Абыйсы Галиаскернең әдәби мирасын туплау буенча зур эш башкара. 1941 елда аның уникаль альбомын төзеп чыгара. Зәйнәп Камалова, Галиаскер Камалның сіңлесе, Татарстанның атказанган артисткасы. Озак еллар Урта Азия театрларында һәм Татарстан дәүләт күчмә театрында эшли. Камаллар нәселеннән булган тагын бер атаклы шәхес Гәүһәр Камалова. Ул Галиаскернең инесе Габдулла Камалованың кызы, Тассырның халык РСФСРның атказанган артисты. Заманында Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының йөзе кашы. Бүгенге көндә дә күп артистларның кумиры. Галиаскер Камал 2 мәртәбә әйләнә, 2 хатыныннан 10 баласы була. Беренче 3 балалары сабый чакта ук үлеп китә. 2 улы Бөек Ватан сугышында һәлак була. Балалары арасыннан театр һәм сәнгать юлын сайлаганнары 2. Берсе сугышта үлгән улы Фаик. Ул сугышка киткәнче Казанда театр техникумын тәмамлап, Арча колхоз театрында артист булып эшли, язучылык хезмәте белән дә шөгыльләнә. Икенчесе Әнәс Камал, драматург, артист, режиссер, 40лап сәхнә әсәре авторы. 30-нчы елларда күчмә колхоз-совхоз театрын оештыручыларның берсе. Озак еллар Татарстан язучылар идарәсендә әдәби консультант, Татарстан китап нәшриятында редактор-мөхәррир булып эшли. Әтисе Галиаскер Камалның тормышы һәм иҗаты турындагы хикәя, очерк һәм мемуарлар яза. Камалның әти-әнисе хакында сөйләштек, аларның иҗаттан ерак кешеләр булуын да аңладык. Галиаскер агай бу өлкәгә ничек кирип китте икән? Дөрестән дә әти-әнисе иҗаттан ерак кешеләр була һәм шуңа күрә инде әтисе гомер буе укый яза алмагач, минем балаларым аңлы, белемле кешеләр булырга тиеш дигән үзенә шундый цель куя һәм беренче улын Галиаскерне мәдрәсәләргә бирә, яхшы мәдрәсәләргә бирә, укыта һәм инде аның әлбәттә менә шул аңлы, белемле булсын өчен күп көч куя. Галиаскер Камал гаиләсе ул инде театр сәнгать династиясе дип әйтергә була. Чөнки энесе Габдулла Камал бер шулай ук безнең артист, режиссер була. Үзбәкстанга күчеп китә, Үзбәкстанның халык артисты була. Сеңлесе Зәйнәп Камалова, Татарстанның атказанган артисткасы. Кече инесе Габдрахман Камал 2 шулай ук артист, режиссер, язучы була. Әлбәттә, бу музейда да Галиаскер Камалның шәхси әйберләре, ядкәрләре саклана. Галиаскер Камалның шәхси әйберләренә килгәндә, иң беренче инде әйтеп китәргә кирәк зиңгер тегү машинасын Галиаскер Камалның Казанда яшәүче туганнары безнең музейга бүләк иттеләр. Зиңгер машинасы безнең музейда юкка гына урын алып тормый. Галиаскер Камал сәхнә киемнәрен, үзенә кирәк-ярак әйберләрен үзе тегеп ала торган булган. Шушы зиңгер машинасында. Һәм инде Казандагы фатирыннан алынган экспонатларны шулай ук әйтеп китәсем килә. Ул инде бизмән, дару савытлары, шикәр ваткычы, күзлек оправалары һәм инде кызы Рафика апайсына җибәргән открыткасы да безгә экспозициядә күрсәтелә. Мисал өчен әлеге костюм беренче театр спектаклендәге Хәмзә Байнакы. Аны музейга Камал театры җитәкчелеге тапшырган. Биредә ул кадерле истәлек тә, кызыклы экспонат та. Бүгенгесе көндә бөек шәхесебез иҗатына игътибар җитәрлекме? Аның әсәрләрен профессиональ театрларда һәм халык театрларында менә ел сайын алар күренәләр, смотрда бик күп куялар.
ул сәхнәдән төшмәй, ә язучы драматург өчен менә шулай каядыр инде ярты гасырдан соң да, бер гасырдан соң да аның әсәрләре кирәкле булып ул куелып тора икән, менә шул инде аңа булган игътибар. Без инде көн сайын Галиәскәр Камал дип кичә оештыра алмыйбыз. Әмма ләкин мин уйлыйм, Галиәскәр Камал ул бик бәхетле шәхес, чөнки менә ул үлгәннән бирле инде ул безнең 33-нчы елда вафат була, 39-нчы елда аның 60 еллыгы уңаеннан Академия театрына Галиәскәр Камал исеме бирелә. Һәм менә шуннан башлап безнең Камал исемен телгә алмаган кеше юк. Безгә исә Камал иҗаты онытылмасын, сәхнәләрдән төшмәсен, мәңге йолдыз булып балкысын дип телисе генә кала. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар әдәбиятының классик язучысы, драматург, шагыйрь, журналист, тәнкыйтьче, җәмәгать эшлеклесе Галиәскәр Камалның тормыш һәм иҗат юлы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тонже путмейнде. Кодам умелись, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.